Габыла Тукай, Бишара Коян. И Коян, Курка Коян, Йомша Коян. Маңланасың, ненде хәсрет кайгыдан? И жаным, син яш була шул, белмисең. Тышты зур хәсрет ничек маңламыйсың? Без икәү әткә куян, яш куянчыклар янә бездән туган. Барчабыз бергә булган идек. Күп заман шатлык белән торган идек. Яш балаларны ашап китеп бирә. Бик усай иркештер, умыр гыргыры. Күпте үтми күде дөнья әнкесе. Тулды күңелем, ничек итеп әйтәсе? Килде дә бер явыз ачы эт белән. Атты! Үттерде аны мылтык белән. Шул вакыттан бирле аш булмашым. Моңлангам ялгыз башым, агызам яшем.